9 майда Татар матбугаты көне бит. Беренче еллары бу шул кадәр бәйрәм, рухы өстәлеп, урамнарга чыгып, урамнарга дип әйтим, һәрбер редакциябезне тәкъдим итеп оештыра идек. Быел андый бәйрәмнәр бу соңгы елларда күренми. Ни өчен икән? Нәрсәгә бәйле? Шу престижы беттеме, ихтияҗ кими барганны күрсәтәме? Беләсезме, бу сорауга миңа да җавап бирү ничектер кыен, чөнки мин аның сәбәбен үзем дә бик аңлап бетермим. Шуннан да идеме шундый бәйрәмдә, мәсәлән, Татар матбугатының бер вәкиле буларак, сез үзегезгә шундый бәйрәм теләр идегез. Үзегезгә түгел, гомумән коллег, хезмәткәрләргә, Татар матбугаты үзенә. Шәхсән мин үзем теләр идем, чөнки элекке елларда чыннан да без Бауман урамына яисә урамга бергә җыелып, элек хезмәттәшләребез белән, озак вакыт күрешмәгән хезмәттәшләребез белән очрашып сөйләшәдек, ниндидер бәйрәм рухы чыннан да булды. Хәзер бәллү каләм шарасы белән ничектер түгәрәкләр булган бу көнне. Әйе, рәсми рәвештә бәллүр каләм шарасы үткәрелә. Аннары безне рәсми хакимият вәкилләре җыеп сөйләшү алып баралар. Менә гади журналистлар өчен дә шундый бәйрәм булсын дигән теләк бар, чөнки һәр редакция инде үзенчә аны үткәрергә тырыша, кемдер пикникка чыга, кемдер менә редакциядә чәй эшләр оештыра. Ләкин без әле оештырмадык, былтыр без табигатьтә ял итүне оештырдык. Мәгариф журналы ул белем бирү, укыту турындагы журнал. Гаилә һәм мәктәп ул тәрбия бирү турында. Белем һәм тәрбия ул бер кошның ике канаты кебек. Белемнән башка тәрбиянең, тәрбиядән башка белемгә файдасы юк. Шуңа күрә без менә шушы эшне комплекслы рәвештә алып барабыз. Татар журналистларының абруе бармы соң бу? Хәзер вакытта журналистның гомумән абруе кими. Гомумән журналистның һөнәр иясе буларак аның абруе кызганыч каршы кими. Элекке вакытларда бу татар журналистында гомумән журналистика. Гомумән Россиядә, мин Россиядә журналистларның дәрәҗәсе кими. Төрле сәбәпләргә бәйле, бәлки кайбер чорларда, кайбер журналистлар ул абруйның кимүенә үзләре сәбәпче булгандыр инде. Бүген инде кимегән, төшкән абруйны күтәрү ул бик авыр. Нәрсәдер югалтсаң, аны кире кайтару авыр. Миңа калса, журналист иң беренче чиратта ул социаль яктан мөстәкыйль һәм бәйсез булырга тиеш. Ләкин телевидение материаллары җитми торганда Татар матбугатының абруен арттырырга. Ниндидер пиар компанияләр миннән барыбер бит. Кинолар, ниндидер клиплар үз ролен тәэсир итә бит инде яшь бу яңа буынга. Социаль роликларны әйтәсез. Әйе. Белмим Рөстәм, үзе карагыз, әйтик, эшче һөнәренә тарталар ди кешеләрне, әйме? Эшче һөнәрен әйтик, анда эритеп ябыштыручының хезмәт хакы анчынан да зур аны. 40-50 мең сум акча ала, әйме? Аны тартып була, әйме? Әгәр дә яшь кеше социаль роликны карап, эшкә килә икән, аңа әйтәләр 40 мең акча аласың, ул калам дип әйтә, әйме? Монда редакция килә, әйме, ролик карап, кызыгып, аңа әйтәләр, 15 мең инде максимум. Бирла да китә инде. Миңа калса, алай төшенкелеккә бирергә ярамый, чөнки без эшлибез һәм яңа эш юнәлешләре бар, табыла. Басма матбугатта да, интернет киңлекләрендә дә үсәргә юл бар, үсәргә киңлек бар һәм приоритетларны дөрес куйсак, эшләп була. Сез бер елдан артык эшлисезме хәзер? Әйе. Бер елдан артык. Бер ел бик аз срок инде. Алайда куелган планнар һәм эшләнәсе эшләр күпме? Нәрсә эшләнде һәм нәрсә эшләргә кирәк шушы алдагы елда? Төп нәтиҗәне укучы үзе ясарга тиештер инде. Без үзебезчә тырыштык, үзебезнең яңа проектлар турында да әйтеп киттем. Яңа сайтында эшләтеп җибәрдек. Миңа калса, хәзер вакытта Татар матбугатында иң уңышлы һәм иң күп файдаланыла торган сайтларның берсе. Шул вакытта инде күңелне әрнетә торган бер проблема бар, ул подписка. Язылучылар саны кимү. Инде
ничә ел, хәтта 20 ел матбугатның шушы күрсәткече кими бара һәм аны ничек җиңәргә, аны ничек туктатырга, ансы чыннан да инде бик авыр проблема. Аны гомумән уйлаучы бармысың бу проблема турында? Әнә шушы җирдә урындагы хәлләрне уйлап яталар да эшкә барып җитмиме үстәге җитәкчелеккә? Барып җитә. Дәүләт җитәкчесендә үгәйтем инде бу очракта. Ну, редакциялар, журналистлар һәм хәрләр чыннан да подписка дип йокыга китә, подписка дип уяна. Ну, бер караганда ул бөтен дөньяда бара торган тенденция. Бөтен илләрдә әкренләп электрон форматка күчеп баралар һәм без дә аннан нидер чыгарма була алмыйбыз. Ләкин безнең күп кенә керемнәрнең шактый өлеше шуңа подпискадан керә. Әгәр дә ул кимсә, безнең керемнәребез дә кими дигән сүз, шуңа күрә менә шушы кимүне барыбер безгә ничек тә булса киметергә, яисә туктатырга тырышырга кирәк. Менә үзегез кемне укыйсыз, кемнән аласыз мәгълүмат? Татар матбугатындагы, татар матбугат кырындагы мәгълүматны сез ничек туплыйсыз? Кайсы сайтлардан, инде гәҗитләрдән, инде журналлардан? Үзегезнекеннән тыш. Мин үзебезнең татар матбугатын күзәтеп барырга тырышам. Татарстан, Шәһри Казан, Ирек мәйданы Акшарлык безнең гәҗит. Миңа калса, бөтен бүгенге көндә һәрбер татар менә шул басмалардан хәбәрдар булырга тиеш. Татар матбугатында кешем пропаганда. Татар матбугаты нинди юнәлештә алып барырга тырышачак? Татар матбугаты ул элекке заманнарда әйткән кебек оештыручы да, агитатор да, пропагандист булырга тиеш. Чөнки әгәр дә татар милләтенең киләчәген булдырырга телибез икән, аңа менә шундый оештыручы һәм дөреслекне әйтә белүче, күрсәтә белүче орган яисә менә шундый өлкә, тармак булырга тиеш. Тышкы сәясәтнең үзгәрүе сезгә тәэсир итәме? Конкрет безнең эшчәнлеккә юк инде. Конкрет безнең эшчәнлеккә юк. Ләкин мәгариф өлкәсендәге сәясәтне алып барганда тышкы сәясәт әлбәттә катнаша. Мәсәлән, тарих дәреслекләрен төзегәндә анда. Ну, хәзерге вакытта дәреслекләрне унификацияләү омтылышы бар. Ягъни дөрес бер тарих дәреслеге, әдәбият дәреслеге, ул әлбәттә мөмкин түгел. Сез әйткәнчә, урталыкны табарга кирәк, ләкин ул урталыкны һәр кеше үзе табарга тиеш. Гомумән журналистиканың миссиясе шул инде, дөрес мәгълүмат биреп, шушы дөрес мәгълүматны укыган, белгән һәм караган кеше үзе өчен нидер нәтиҗәләр ясарга тиеш.